الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен аләмнәрне, бөтен дөньяларны юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәмез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләрдән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Иктараба линнаси хисабухум. Кешеләр янына хисаплары якынайды. Кыямәт көне бик якын. Менә бүгенге көндә күргән нәрсәләр, галәмәтләр ул инде кыямәтнең галәмәтләре булып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә аннары әйтә: "Ва хум фи гафлатин мугридун." Ләкин кешеләр ди гафләттә, алар ди шул хисаптан, шул кыямәт көненнән баш тарталар. Алар ди уйламыйлар кыямәт көне турында. Сәбәбе нәрсәдә? Гафләттә. Гафләтлек нәрсә ул җәмәгать? Аны инде шулай мәгънәсен әйтсәк, игътибарсызлык, онытылу, саксызлык, үз-үзеңне теге сакламау, куркмау, шундый мәгънәдә. Һәм аның сәбәбе нәрсәдә җәмәгать? Беренче иң зур сәбәп ул дөнья белән кызыгу. Бүгенге көндә инде җәмәгать безгә шул дөнья белән шөгыльләнер өчен идән дә чыгарга кирәкми. Элек заманда, берничә ел элек хәтта, шул дөньяны тотыр өчен кешеләргә кирәк иде идән чыгып китеп, кайдыр барарга, барырга, нәрсәдер эшләргә тырышырга. Бүгенге көндә хәтта идән дә чыгарга кирәкми. Ашыйсың килсә, кафедан ризык китереп бирәләр. Бер әйбер аласың килсә, Китайда хәтта Китай якларыннан игә китереп бирәләр. Эшлисең килсә, эшләр өчен дә хәй өйдән чыгарга кирәкми. Күп кеше хәй өйдә эшләп утыра. Акчасын китереп бирәләр. Һәм бөтен мөмкинчелекләр бар кеше өчен җәмәгать. Шуңа күрә кеше бүгенге көндә менә дөнья кызыгып, дөньяга кызыгып инде ахирәтне оныта. Һәм мәсәлән, җәмәгать аның мисалы менә бүгенге көндә шулай кешегә әйтсәң, менә шул шәһәрдә бер эш эшләсәң, сиңа Дубайда квартир бүләк итәбез. Яки Америкада сиңа квартир бүләк итәбез, коттедж бүләк итәбез. Синең теге бөтен пропискасы белән, бөтен гражданствосы белән Америкада яшисең. Яки Дубайда яшисең. Яки анда Малайзиядә яшисең. Шундый бер дәүләттә, ал, алга киткән дәүләттә. Кеше шундый хәбәрне ишетсә, бөтен көч сала шул нәтиҗәгә ирешер өчен. Квартирын да сата, машинасын да сата, бөтен нәрсәсен сата. Ни өчен? Менә шул нәтиҗәгә ирешер өчен. Менә хәзер бу эшне эшлим дә монда. Һәм инде шул эшне эшләгәннән соң анда кайдыр бер бүтән бер дәүләттә рәхәтлектә яшәрмен. Ә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә безгә әйтә? Әгәр дә бу дөньяда мәчет төзесәгез, сезгә җәннәттә өй булыр, өй төзелер. Һәм инде менә шул туктале җәннәткә керим әле дип аның хәтле тырышкан кешеләр бармы? Юк, ни өчен? Чөнки без гафләттә. Әллә бар ул ахирәт, әллә юк. Әллә барып җитәбез ахирәттә, әллә юк. Шундый фикер белән кеше яши. Шуңа күрә ул безнең өчен сынау җәмәгать. Менә без шул күз белән күрмәгән нәрсәгә күңел белән ышанып бетәбезме, юкмы? Әгәр дә ышанып бетәбез, менә шул җәннәттә минем дә и булсын өчен дип, без бөтен көч салыр идек. Ярар, бу дөньяда яшәгәндә, мәсәлән, кеше әйтә, миңа квартира да кирәк, исе дә кирәк, машинасы да кирәк, бизнес кирәк, дөнья өчен. Ансы да кирәк, ансы да онытмаска кирәк. Ләкин җәмәгать аннары ахирәткә якынайгач, мәсәлән, шул булган квартирны кеше инде булды, бу дөньяны яшәде, мәсәлән, олыгайды. Хәзер туктале, мин бу квартираны сатып, акчасын бер мәчетнең төзелешенә кертеп җибәрим әле. Калган вакытларны, елларны инде балалар үз янына чакыралар, балалар үсте, һәрбер баланың үзенең квартиры, үзенең коттеджы. Алар әйтәләр инде, әти, әни, сез картайдыгыз, әйдәгез безне белән яшәгез. Бу өегезне сатып җибәрегез, бу квартирагызны сатып җибәрегез. Без аны сатабыз, ләкин акчаны таратабыз теге туганнар арасында. Балаларга булсын, оныкларга булсын, яңа машина алсыннар, яңа квартираны зурайтсыннар. Без инде шуны күбрәк кайгыртабыз. Дөньяны кайгыртабыз. Үзебезнекен булмаса, балаларның дөньясын кайгыртабыз. Балаларга мисал күрсәтмибез. Ярар инде балалар, сезнең бөтенесе бар бит инде. Коттеджыгыз бар, зур машинагыз бар, бөтенесе бар бит инде. Менә мин үземнең малымны теге җәннәттә минем өем булсын, менә мәчеткә кертеп җибәрим әле, мәчет төзер өчен. Андый мисаллар бармы? Сез беләсезме андый мисалларны? Минем бар бер генә мисал андый беләм. Менә минем янымда, танышымда булган кешеләр бер генә кеше шулай эшләде. Ә болай җәмәгать, без инде шулай ахирәткә ышансак, безнең андый мисаллар яныбызда күп булырга тиеш. Менә фәлән кеше шулай эшләде, менә тегеләй кеше шулай эшләде, ана теге танышым шулай эшләде. Андый мисаллар әллә әле бик күренми. Чөнки җәмәгать менә шул дөньяга кызыгып яшибез. Икенче нәрсә җәмәгать инде сәбәп шул гафләткә ул гөнаһ кылу. Кеше гөнаһ кыла да, бер хата кыла да, аннары аның йөрәгенә бер нокта урнаша. Аннары тагын бер гөнаһ кыла, тагын бер нокта урнаша. Аннары нокталар күбәеп, кеше менә шул гафләткә төшеп, инде э, шундый теге тормыш белән ахирәтнең мәгънәсен аңламыйча, шундый тормыш белән яши башлый, гөнаһлы белән гөнаһлар белән ләззәтләнә башлый. Горурлана башлый андый кеше. Менә мин шун фәлән фәлән гөнаһ кыла алдым. Менә мин фәлән фәлән кешене алдаладым. Менә мин фәлән фәлән кешедән фәлән акчаны урладым. Хәзер күпме теге кешеләр, мошенниклар телефоннан шалтырата, кешеләрне алдыйлар. Кем алар? Менә андый кешеләр. Беләләр бит инде, бер карт бер анда пенсионер апа, тавыш буенча ишетеп тора. Шуны алдалап, күпме булган акчасын бөтенсен алалар. Менә ул җәмәгать шул гөнаһта кешенең яшәү. Гөнаһ белән ләззәтләнеп яшәү. Тагын бер сәбәп җәмәгать инде ул бер начар әдәпле иптәшләр арасында булу. Без инде менә шундый теге кешеләр арасында яшәгәндә, алар шундый бер әдәпсезлек күрсәткәндә, без дә ул әдәпсезлекне үзебезгә теге ияртәбез. Менә мәсәлән, бер кеше авырый икән, гриппме нәрсәме, без нәрсә, без аның янында сакланабыз. Бик аның янына бармаска тырышабыз. Барсак та теге тиз генә сөйләшеп алабыз да чыгып китәбез, миңа миңа да эләкмәсен дип. Аның янына кергәндә маска киеп керәбез, мәсәлән, андый кеше янына кергәндә. Чөнки ни өчен без аннан куркабыз? Чөнки куркабыз, аның авыру безгә эләгә. Менә монда да шулай җәмәгать, шундый бер иптәшләребез бар икән, танышларыбыз, әдәпсез, диннән ерак, һаман ниндидер кирәкмәгән гөнаһ сүзләр сөйләп торалар, гөнаһларны белән мактанып торалар. Әйе, без алар белән аралашабыз. Бәлки эшебездә андый кешеләр, бәлки күршебездә андый кешеләр. Әйе, аралашабыз, сәлам бирәбез, ләкин сакланабыз җәмәгать. Андый кешедән сакланабыз. Теге анал белән аралашу вакытын кыскартабыз. Туктале, миңа да бу чир иярмәсен. Мин бу кешедән ерак булыйм. Минем теге э, шундый әдәп миңа да күчмәсен, аның шундый сүзләре, начар сүзләре, начар әдәпләре миңа да күчмәсен дип, кеше сакланырга тиеш. Чөнки гафләт шундый әйбер ул җәмәгать, ул сиздерми кешене. Кеше сизмичә кала менә ул гафләткә төшкәнен. Ул аның мисалы менә без бер урынга керәбез дә начар исле урынга. Бер анда кафега килеп керәбезме, начар бер ис, бер янган ис сизеп алабыз. Аннары бер 2-3 минут утырабыз да, әй, рәхәт булып китә. Инде ул исне сизмибез инде без. Инде рәхәтләнеп шул кафеда утырып ашыйбыз да, эчәбез дә, безгә инде теге беренче килгән ис сизелми. Менә монда да шулай җәмәгать. Кеше гафләткә керә башлагач, башта йөрәк тетрәнеп ала. Нәрсә дә дөрес түгел дип. Гөнаһ кылганда, шулай иптәшләр белән аралашканда. шундый бер эштә эшләгәндә, мәсәлән, бер шундый кешеләр белән бер ике өч көн башта йөрәк түзми, авырлык йөрәктә. Аннары бишенче көнгә җайланып китә. Гадәтләнә. Сизми башлый ул нәрсәләрне, сүзләрен, гөнаһларын сизми башлый. Үзе дә шул хәлгә төшә. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында нәрсә ди? Нахл сүрәсендә 108 аятта Улайкаллазина таба Аллаһу аля кулубихим. Алар ди шундый кешеләр, Аллаһ Тәгалә аларның йөрәкләренә, аларның колакларына, аларның күзләренә печать сукты ди. Ва улайка хумул гафилун. Һәм андый кешеләр ди, алар гафилләр. Алар гафилләр, алар онытылды ди, алар бу дөньяны гына күрәләр, ахирәтне ди, алар белмиләр дә сизмиләр. Һәм инде җәмәгать менә шул гафләттән сакланыр өчен, шул гафләттән чыгыр өчен безгә инде иң беренче нәрсә кирәк, безгә дога кылырга кирәк. Менә хәзер Рамазан ае, уразаны тотабыз, дога кылу мөмкинчелекләре бик күп. Һәм инде менә шул вакытларда Аллаһтан сорарга кирәк, я Раббым, үземне, гаиләмне, балаларымны, туганнарымны гафләттән сакла. Йөрәкләребезне гафләттән чистарт. Гафләттә, гафләт, гафләттә яшәмик дип, шундый гафиллектә яшәмик дип, шундый мәгънәле догалар кылырга кирәк. Икенче нәрсә җәмәгать, инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткән буенча һәр вакытта үлемне искә төшерү. Бу дөнья вакытлыча. Күпме монда җыйсак та, акчасында, малында, машинасында, квартирында, коттеджында бер нәрсә үзе белән алып китә алмыйбыз. Бөтенесе монда кала. Һәм пәйгамбәребез шуңа күрә нәрсә диде? Ләззәтне кисүчене еш искә алыгыз. Ләззәтне кисүче нәрсә ул? Үлем. Менә без бу дөньяда ләззәтлектә яшибез. Һәм үлем килгәч киселә бөтенесе, бер нәрсә калмый. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, шуны искә төшерегез. Шуның турында онытмагыз диде. Һәм сахабәләрнең дә мисалы, инде шундый мисаллар бар. Без инде шулай теге татар халкында бераз үлем турында сөйли башлагач, теге әйтәбез, юк, юк, сөйләмә, сөйләмә, кирәкми, иртә әле. Теге әйтсәң, менә син э, теге үзеңә э, бер кабер урынын карап куйдыңмы? Юк, нинди, юк, юк, кирәкми миңа кабер урыны, кирәкми, беләсем килми, нинди тагын кабер урыны. Син үзең балаларыңа әйттеңме, кая сине җирләргә? Юк, юк, әйтмәдем, нинди инде тагын җирләргә? Юк, юк, кирәкми, кирәкми, әйтмә миңа үлем турында бер нәрсә. Бер нәрсә беләсем дә, ишетәсем дә килми. Шундый сүзләр. Кеше курка үлем турында сөйләшергә, искә төшерергә. Ә сәхабәләр шундый мисаллар бар. Бүлмә уртасында кабер казып куялар. Кабер. Шул бүлмәдә яши, кабер, бүлмә уртасында кабер. Һәм инде шундый сизә башлый иманның теге зәгыйфьлеген, гафләткә төшүен. Нишли? Кабергә кереп ята икән. Һәм күз алдына китерә, менә мин бу кабердә ятачакмын. Һәм аннары әйтә, Я Раббым, миңа тагын бер мөмкинчелек бир. Я Раббым, миңа тагын бер мөмкинчелек бир. Я Раббым, миңа тагын бер мөмкинчелек бир дип, җылый-җылый кабердә ятып шул сүзләрне әйтеп тора. Аннары нәрсә ди үзенә? Менә сиңа Аллаһ Тәгалә бер мөмкинчелек бирде, аны белән файдалан дип, кабердән чыга. Менә шулай сахабәләр теге үлемне онытмас өчен яшәгәннәр. Чөнки ул менә шундый бер мөмкинчелек кешегә инде шул Аллаһ Тәгалә белән элемтәдә булырга. Һәм шуңа карап, галимнәрнең сүзләре бар, үлемне искә, еш искә алган кешегә ди өч бүләк булачак ди. Беренче бүләк кичектермәгән тәүбә. Кеше үлем турында онытмаса, бер гөнаһ кыла да әйтә, "Я Раббым, мине гафу ит. Я Раббым, бүтән бу гөнаһка кайтмыйм. Я Раббым, шул гөнаһтан мине сакла" дип, менә ул кичектермәгән тәүбә бер бүләк була. Аннары икенче бүләк ди йөрәкнең тынычлыгы. Кеше менә бу дөнья вакытлыча дип уйла аңнагач, аның йөрәге тыныч була. Бер машина аласым килә дип әйтә дә, тырышып карый да, алмыйча кала. Әйтә, ярар, миңа насыйп түгел. Аллаһ та миңа бер авариядән саклап калдырды шул машинаны ала алмагач. Шунда булган нәрсәгә риза булып яши һәм күңелендә тынычлык. Бу икенче бүләк. Өченче бүләк ди тырыш гыйбадәт. Менә шул кеше үлемне инде истә алгач, ахирәткә әзерләнергә кирәк икәнлеген белгәч, инде гыйбадәтне тырышып кала. Уразасын да тота, намазын да укый, таравихларга да килә, бөтенсен теге шул ахирәткә әзерләнә. Һәм ди шуның каршылыгы бу галимнең сүзе дәвамы, әгәр дә ди үлемне онытса, искә алмаса, аңар өч җаза андый кешегә. Инде беренче җазасы нәрсә? Кичектерелгән тәүбә. Ул әйтә, ярар, аннары тәүбә итермен. Әле вакытым күп, әле гөнаһ кылам, әйе бу гөнаһ, мин гөнаһ икәнлеген беләм аны, әле гөнаһ кылам әле. Аннары картайгач, пенсиягә чыккач, мин инде аннары тәүбә итермен бу гөнаһтан. Ничек булса да. Инде кайбер кешеләр тәүбә дә итми. Әйе, гөнаһын калдыра. Әйе, бәлки мәчеткә дә йөри башлый пенсиягә чыккач, намаз да укый башлый. Ләкин күңелендә теге эх, рәхәт тормыш белән яшәдем. Шундый яшь булганда, шундый рәхәт э, э, тормышта, ләззәтле тормышта яшәдем. Менә фәлән гөнаһ кылдым, фәлән гөнаһ кылдым. Теге ләззәтләнеп үткән тормышны искә төшерә. Әйтми, эй, җүләр баш йөрде микән менә яшьлекне юкка таратып. Эй, нигә мине иртәрәк шул нәрсәне аңламадым икән, бу гөнаһ икәнлеген. Я Раббым, гафу ит инде мине шул үткән тормышларны. Юк, андый фикер юк башында. Әйтә, эх, рәхмәт, рәхәт тормыш булды. Эх, картаеп калдым, тагын бер 30 ел картаймасайдым яхшы булыр иде. Тагын шул тормыш белән яшәр идем рәхәтләнеп. Менә ул җәмәгать шул теге э, кичектерелгән тәүбә, соңнан кылырмын, аннары кылырмын, һәм кеше бәлки тәүбә кылмыйча шул гөнаһларны искә төшерә төшерә вафат була. Икенче җәмәгать җаза ул инде тынычсыз, тынычсызлык йөрәктә. Булган нәрсәгә риза булмау. Кешенең зур коттеджы бар, зур машинасы бар, байлыгы бар, ләкин күңелендә тынычсызлык. Җитми. Тан күбрәк кирәк. Тан зуррак машина кирәк. Вертолет аласы иде. Вертолет алгач, эх, самолет кирәк миңа, частный самолет йөрергә бөтен дөнья буенча. Һаман күңелендә тынычсызлык. Һаман нәрсәдер бу дөньяда кирәк, күбрәк булсын, зуррак булсын. Һәм инде менә ул икенче җәза җәмәгать. Һәм инде ялкау гыйбадәт. Өченче җәза андый кешегә җәмәгать Аллаһ Тәгаләдән ялкау гыйбадәт. Гыйбадәт ялкаулык белән бик сирәк кыла. Корбан килгәч, сарыкны чалып куя елга бер тапкыр. Гаит намазы килгәч, намазга килеп китә мәчеткә елга бер-ике тапкыр. Шулай, шундый тормыш белән яши. Һәм рәхәт әйтә, әй, менә бит инде намаз укыдым бит инде елга бер тапкыр, нәрсә тагын кирәк? Менә Рамазан килде, ураза тоттым бит инде өч көн башыннан, нәрсә тагын кирәк? Менә бит, яхшы булды бит инде. Менә шундый кеше теге караш белән яши. Һәм өченче җәмәгать инде киңәш шул гафләттән сакланыр өчен зикер итү. Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Һәм Әл-Аграф сүрәсендә 205 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вазкур раббака фи нафсика". Аллаһ Тәгаләне ди, күңелеңнән искә төшер, зикер ит. Тадарруган ва хифатан. Тыйнаклык белән һәм курку белән. Ва дунал җахри минал каули бил гудуи вал асал. Һәм ди, шул иртәнге якта һәм кичке якта бик кычкырмыйча Аллаһ Тәгаләне шул искә ал сүзләр белән. Тасбихләр белән кичке тасбих бар, иртәнге тасбих бар, шундый сүзләр бар. Вала такун минал гафилин. Һәм ди шуны эшләсәң, гафил кешеләрдән булмасын ди. Булма гафил кешеләрдән. Менә шул әйберләрне эшлә, сине Аллаһ Тәгалә шул гафиллектән саклар. Менә шул искә алу, Аллаһ Тәгаләнең э, исемнәрен белү, сыйфатларын белү инде безне шулай ук гафиллектән чистарта. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'ан азим нафана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа. Аллаһу акбар.